Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә, җылылык сезонына әзерләнәләр. Студентлар машина йөртү осталыгында сынаша. Бүген халыкара гимнастика көне. Тиздән Әлмәттә җылылык сезоны башланачак. Аңа кадәр җаваплы хезмәтләр җылыту системаларын тикшерү һәм көйләү буенча эш алып барды. Ниһаять, бу эшләр тәмам. Хезмәтләр салкыннар башланганын гына көтәчәк. Кичәдән башлап якындагы 10 көндә Татарстанда 24 градуска кадәр җылытачак. Әбиләр чуагыннан соң һава температурасы түбән төшә башлый дип фаразлана. Димәк, җылылык сезонына да күп калмаган дигән сүз. Светсервис муниципаль унитар предприятиесе карамагында колабыздагы 10 котельный, бу 3 мәктәп һәм 7 балалар бакчасы. Шулай ук предприятие карамагында райондагы 171 котельный, казаннарның гомуми саны 305. Бүгенге көндә бүтән котельныйларда җибәргә сәләтле, бөтенесе тикшерелгән, Ростехнадзордан актлар алдык. И лимит газа тоже утверждать межрегион газда. И бүгенге көндә котелларны җибәргә әзер. Предприятие директоры Җәүдәт Сөләйманов журналистлар белән очрашуда райондагы барлык котельнийларның 100% әзерлеге хакында белдерде. Җылылык казаннары туктап торган арада предприятие эшчеләре үз карамагында булган котельнийларда 17 казанны алыштыра алган. Кузей һәм Яңа Каширда махсус республика программасы аша капиталь төзекләндерү уздырган. Киләсе елга планлаштырабыз республиканский программага кергә Тихоновка авылы буенча. Анда да тоже зур мәктәп. Ул мәктәптә зур котел бүгенге көндә эффективно эшләми. Шуңа күрә яңартырга кирәк. Эффективно җылытыр өчен. Беренче чиратта җылылык балалар бакчаларына, мәктәпләр һәм башка социаль объектларга җибәреләчәк. Бу эш һава температурасы 8 градустан түбән төшкәч башкарылачак. 8 градустан ким булганда температура 5 көн буе сакланганда без җибәрергә тиеш закон буенча. Но без аңа придерживаться итеп тормыйбыз инде. Без сразу беренче көн 8 градус булуга сразу җибәрәбез котелларны, иң беренче садикларны, аннан соң мәктәпләрне. И шулай больница. Шул 71 котел. Бүгенге көндә без бер көндә әзер бүтән котелларны 71-дә җибәрергә. Кешеләр бар, специалистлар бар. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кышкы сезонга күчү өчен автомобильчеләргә дә күп калмады. Димәк, тиз арада транспорт чарасын техник яктан тикшерергә вакыт бик җиткән дигән сүз. Юл хәрәкәтендә катнашучыларның бер өлешен тәшкил иткән студентлар исә бу чорны үзләренең осталыкларын чарларга сарыф итә. Автосессия 2023 Республика машина йөртү осталыгы конкурсының шәһәр этабын безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Ярышларда катнашучыларның очрашу урыны гадәттәгечә Дасов автомәктәбе базасы. Автосессия тапшырырга җыенган егет-кызлар биредә башта юлда йөрү кагыйдәләре сорауларына җавап биреп, теоретик сынауны узарга тиеш. Аңа кадәр үк һәр катнашучының транспорты техник тикшерү уза. Бу биремнәрне үтәгәннән соң гына автомобильгә утырып белгәннәрен теориядә раслый алачаклар. Вы должны быть примером для своих товарищей и для своих младших товарищей, будущих водителей. Студент автомобилистлар арасында бәйге ел сайын Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге. Әлмәт юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең территориаль идарәсе һәм республиканың Дасов автомәктәбе тарафыннан оештырыла. Аның максаты яшьләр арасында юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүне ныгыту. Студентларны юл хәрәкәте куркынычсызлыгын пропагандалауда катнашуга җәлеп итү, шулай ук аларда юлда җаваплылык хисе формалаштыру. Машина йөртү осталыгында 3 кешедән торган 5 команда катнашты. Нәтиҗәдә юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүчеләр һәм фигуралы автомобиль йөртү номинациясендә иң яхшысы итеп Әлмәт политехник техникумы студенты Морташин Илдар билгеләнде. Барлык этапларны узу нәтиҗәләре буенча җиңүче итеп Әлмәт һөнәри көллият командасы. Икенче урында политехник техникумы, өченче урында физик культура колледжы булды. Җиңүче команда Әлмәт данын республика ярышларында яклаячак. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт театры исә юбилей алды сезонын ачуга әзерлек белән мәшгуль. 5 октябрьдә ачылачак 79-нчы иҗат сезонының яңалыклары белән театр җитәкчелеге журналистлар белән узган матбугат конференциясендә уртаклашты. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә.
Театр залындагы элекке кәнәфиләр тамашачылар өчен 20 елга якын хезмәт иткән. Узган сезонда гына да 54 мең тамашачыны үз эченә сыйдырган театрны исәпкә алсак, бу кәнәфиләрнең ни дәрәҗәдә тузганын күз алдына китерү авыр түгелдер. Быелдан башлап исә театрга килгән тамашачы җайлы һәм уңайлы кәнәфиләрдә рәхәтләнеп ял итә алачак. Әлеге үзгәреш Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Матур җылы уңайлы зал өчен театр коллективы нефтьчеләргә сезон ачылганда тамашачылар белән бергә рәхмәт әйтергә җыена. Тантана тамаша залы презентациясе белән башланачак. Ә сезонның беренче премьерасы Туфан Миңнуллин мотивлары буенча Резида Хайретдинова Сафина эшкәртүендә От карага спектакле булачак. Режиссеры Айдар Жаббаров. Мы жаркий сезон, косу сезон был сезон. На наш вот жаркий сезон, да, сюда относится и много премьер. Когда мы успеем? Это не знаю. Моннан тыш репертуарда Муса Җәлилнең алтын чәче Равил Сабыр әсәре буенча Фәхрине үтереп ташладылар. Әлбәттә, нәни тамашачылар өчен күп санлы премьералар. Күп проектларны театрның иҗат төркеме алып барачак. Динар будет ставить Хаснутдинов. Режиссерская работа будет его дебют, будет уже полный. Думаем мы, 14 декабря будет премьера. Написала пьесу, комедию «Резиде», а будет ставить Динар, однокурсник. Мы любим такие вещи, когда вот здесь рождается, вот молодежь как-то объединяется, и они вот друг с другом делают эти проекты. Мы ожидаем эту премьеру. Сезон ачылу алдыннан коллективның тормышы, кәефе һәм яңалыклары турында театр директоры Фарида Исмәгыйлова сөйләде. Әлбәттә, ул узган сезон эшчәнлегенә дә йомгак ясады. Анысы кызыклы проектлар, уңышлы премьералар, фестивальләрдә катнашулардан тыш гастрольләре белән дә истә калачак. Участвовали и провели 3 лаборатории. Лаборатория по современной драматургии в Петрозаводске. В прошлом году я уже говорила, для самодеятельности коллективов «Идельер». «Идельер» все режиссеры, актеры, руководители в апреле месяце обычно. Здесь мы им показываем часть спектакля, потом обсуждение, потом мы даем им мастер-классы, что им нужно, как им грим накладывать, как им декорации делать, какие костюмы могут быть. Они бывают очень благодарны. Вот у нас зона здесь, центр зоны. 79-нчы театр сезоны 5 октябрьдә ачылачак. Рәдифә Нухманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең легендар хатын-кызы ярты гасырга якын гомерен халыкның сәламәтлеген саклауга багышлаган хезмәт ветераны Лариса Фаткуллина үзенең 90 яшьлек юбилеен каршы алды. Аны гомер бәйрәме белән район җитәкчелеге һәм хезмәттәшләре котлады. Лариса Андреевнаның данлы үткәне дөньяга карашы белән безнең иҗат төркеме кызыксынды һәм менә нәрсәләр белде. Үзен котларга килүчеләр белән истәлеккә фотога төшү белән үк Лариса Андреевна Фаткуллина шәхси фото архивы белән таныштырырга ашыган. Чөнки оклы каралы рәсемнәрдә сакланган әти, әнисе һәм әби бабасы аның табиб буларак формалашуына зур этәргеч ясаган. Табиблар коткарып кала алмаган әтисен сагынып яшаган укытучы әнисе Лариса Андреевнаны медицина институтына юллый. Сугыш чоры бихәтләрен күреп искән Лариса моңа бер генә дә үкенми. Реанимации ведь не было. Тогда мы сами все выхаживали. Вот. Это сейчас очень хорошо. УЗИ, МРТ, компьютерная томография, развернутые анализы мочи, крови, все. И плюс, если дежурный врач, вызывают УЗИста, если необходимость, ФГДС, колоноскопия, это вообще. Вот. А мы все своим умом только доходим. Лариса Андреевна тумышы белән Башкортстаннан, шунда ук медицина институтында тәмамлый. Дипломлы белгечне яңа калыкка нефтьчеләр каласына, ире эшләгән урынга Әлмәткә җибәрәләр. 6 ел элек үзе хастаханәсендә участок табибы булып эшли. Шуннан соң 2005 елга чаклы Татнефть компаниясе һәм Әлмәт шәһәренең медицина санитар бүлегендә хезмәт куя. Помимо работы мы проводили большую санпросветработу. Раз в месяц санбюллетень выпускать или 2 лекции населению читать. Теперь гражданская оборона. Это с центральной больницы. Мы среди ночи, тогда не было мобильных. Это связист от человека к человеку по цепочке передавал, куда явиться среди ночи. Развертывались. И в медсанчасти также вот одна тут как раз коллега помнит это. Күп еллык намуслы эше өчен Лариса Андреевна күп тапкырлау мактау грамоталары. Шулай ук фидакар хезмәте өчен һәм Ленинның тууына 100 ел тулу уңаеннан медале белән бүләкләнгән. Шулай ук Лариса ханымның күренекле табиблар үсешендә дә өлеше зур. Самое главное в любой организации, в том числе и у нас, это коллектив. Это те ветераны, это те люди, которые создавали славу, которые создавали благополучие своих пациентов. И Лариса Андреевна была среди них. Она была очень требовательна, очень с глубокими знаниями медицины. И не только медицины, но и жизни тоже. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Бүген милли гимнастика көне. Гимнастика бұрынғы Грецияда ук билгеле һәм популяр булган бұрынғы спорт түрі. Россиядә гимнастика буенча беренче ярышлар Мәскәүдә 1885 елда үткәрелә. Калабыз районыбызда да гимнастика белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да булдырылган. Шул исәптән әлеге нәфис һәм нәзакәтле спорт түрі белән бушлай шөгыльләнеп була. Татнефть компаниясе ярдәме белән төрле масштаблы илкүләм чаралар да уза. Әлмәт районында 11 муниципаль спорт мәктәбе эшли. Аларда 26 спорт түрі белән шөгыльләнеп була. Иң зуры Олимпия резервындагы спорт мәктәбе. Биредә 7 спорт түрен үстерәләр. Шул исәптән гимнастиканы да. Алина Габдрахманованы гимнастикага 5 яшендә әти-әнисе алып килә. 10 ел дәвамында спортчы кыз сыгылмалыгын арттыра, төрле ярышларда югары нәтиҗәләр күрсәтә һәм үз тырышлыгы белән яңадан-яңа үрләр яулый. Ел гимнастикага ярыйм һәм гимнастика миңа бик ошый. Мин бик яратам спортивный гимнастиканы, чөнки монда бик кызыклы миңа. Монда бик яхшы тренерлар. Аннарсын монда ничек әйтергә? Миңа монда бик яхшы. Алина кебек укуны да, спортны да тигез күрүчеләр аз түгел. Укудагы тырышлык мин эшләтсә, физик яктан нык булу сәламәтлекнең нигезе. Тумыштан диярлек гимнастика белән шөгыльләнүче кызлар үз кумирлары турында да сөйләде, хыялларын да белдерде. Я хочу получить мастер спорта, чтобы мне это в жизни в будущем пригодилось, чтобы говорили: смотрите, Абдрахманова Алина, она же мастер спорта по гимнастике. Это самая главная моя мечта. Спорт гимнастикасы төрле гимнастика снарядларында, шулай ук ирекле күнегүләрдә һәм терәк сикерүләрдә күнегүләрне үз эченә алган иң борынгы спорт төрләренең берсе. Хатын-кызлар борос, бүрәнә, ирекле күнегүләр һәм терәк сикерүләрдә оста булырга тырыша. Скоро буду кандидатом в мастеров спорта. Мне очень нравится гимнастика тем, что тут интересно, я больше всего люблю брусья. Я люблю на них делать обороты, бланжи и стойки. Мой, самый любимый – это вот бревно. У меня там хорошо получается сальто. Мне нравится гимнастика, потому что тут очень интересно и нравятся тренера. Гимнастика күп кенә спорт төрләренең техник нигезе булып тора һәм күнегүләре төрле спорт дисциплиналары вәкилләрен әзерләү программасына кертелә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.